Татарстанда өлешче мобилизацияға шақырылған хәрбилер үшін полигоннарда оқулар уздыралар. Қырда миналарны izlеп табу, урнаштыру принципларын искә төшерәләр. Танкларны юк итү алымнарын да үзләштерәләр. Солдатлар осталыгын ничек камилләштерә? Хәбәрчебез кызыксынды. Ваши действия. Поставить автоматный предохранитель, присесть, гусиным шагом следовать к следующему окну. Барысында искә төшерү. Бу ирләр алдында шундый бурыч тора. Татарстаннан мобилизацияләнгән солдатлар теориядән практикага кереште. Өчен барлыкка якын булган шартларда сугышчылар тип коралларны өйрәнә. Менә зенит җәйләнмәсе шартлы дошман вертолетын юкка чыгара. Үз позицияләрне саклау турында да онытмаса кирәк. Контроль текшерү пунктында дошман күренүгә солдат алдан билгеләнгән буйрыкны үтәүгә керешә. Хәзер яхшы сыйфатлы кораллар, бернинди проблема юк. Күнегүләр иртүк башланып кичә кадәр дәвам итә. Уку полигонында үткәрелгән һәр минут хәрби бурычларны үтәгәндә ярдәм итәргә тиеш. Аларга солдатлар әзер. Без кая барганыбызны бик яхшы аңлыйбыз. Күнегүләрдә осталыкны шомарту минем тормышымны, иптәшләремнең тормышын саклап кала. Без теория бетеп, тизрәк практика башланганны көттек. Сугышчыларны әзерләү бар яктан да тулымас штабта бара. Тәҗрибәле инструкторлар булыша, бак детальләргә игътибар зур. Рядом у нас тут тактика проходит на тактическом поле. Бөтен полигон әзерлек үткәрүгә җәлеп ителгән. Хәзер барысы да солдатларны әзерләүгә файдаланыла. Полигонда ничә кеше бар, әзерлек күпме барачак? Бу турыда мәгълүмат әйтелмәй. Ә безнең яклаучылар гадел, игелекле кешеләр. Киләчәктә хәрби зонада да, тыныч тормышта да уңышлар гына булсын. Своей супруге Ольге, своим родителям, брату Жене, своим друзьям. Я вас всех люблю. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.